Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Бу атнада мәктәп укучыларының беренче ширеге тәмамлана. Көзге каникулга Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры «Тылсымлы арена» дигән балалар спектакль әзерләгән. Актуаль әңгәмәнең чираттагысы әлеге премьерага багышланган. Сүзне хезмәттәшем Ания Гыйбадуллинага бирәм. Хәерле иртә, Гөлназ, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Яшь тамашачылар күңелен яулап алу бер дә җиңел эш түгел. Балалар өчен спектакль әзерләү җитди һәм җаваплы эш. Тылсымлы арена дигән премьераны әзерләүчеләр белән без бүген студияда сөйләшәбез. Безнең кунаклар Кәрим Тинчурин исемендәге театрның артистлары, Татарстанның атказанган артисты Гөлназ Нәүмәтова һәм безнең яшь артистыбыз Әдилә Хәсәнова. Исәнмесез? Исәнмесез, хәерле иртәләр. Гөлназ, әйдәгез бу премьера турында сөйләшеп үтик әле. Ничек әзерләнде ул? Анда кемнәр катнаша? Монда біз ике состав. Бу әкияттә инде катнашабыз. Режиссеры безнең яшь режиссерыбыз Камил Гатауллин, авторы Шамил Фәрхетдинов. Шамил абыйның әкиятләрендә инде без минем шактый уйнаганым бар инде. Һәм бу тылсымлы аренага килгәндә ул менә цирк йолдызлары. Без анда кешеләр буларак түгел, хайваннар буларак катнашабыз инде. Шулай да менә балалар өчен спектакльдә уйнау кыенмы ул? Ул кыенлыгының шунда гына булгандыр инде, без бит инде хайван буларак кына уйныйсы түгел, без инде аларның бераз гына характерларын күрсәтергә тиешбез бит инде. Балаларга уйнаганда ул үзенә бер рәхәт, син шушы әкиятне чыгарганда ук шушы энергетиканы аласың. Һәм ул шундый җиңеллек белән бара. Әле бу әкияткә килгәндә ул акробатик күренешләр белән, биюләр белән, җырлар белән үрелеп бара торган шундый матур әкият булачак, Аллаһ буйрса. Тинчурин театры бит инде беренче тапкыр гына шулай балалар өчен спектакль куймый. Тәҗрибә бар бит инде. Тәҗрибә бар. Менә үземә килгәндә дә минем инде ничәнче әкиятем микән, 4-ме 5 микән, менә Әдилә әле ул безнең театрга әле аяк кына басып килүче артисткабыз. Быел 2нче сезонын эшли. Әле ул студентка. Быел Аллаһ буйрса инде театраль училищеда тәмамлаячак. Аңа карамастан ул инде менә 2нче әкиятендә катнаша. Менә аңа килгәндә инде ул театрда инде шактый гына нидә туплады инде, тәҗрибәдә туплады, 6нчы роль микәнме? Әдиләнең үзе белән дә сөйләшеп алды. Әдилә, кем булып уйныйсың син бу спектакльдә? Мин Австралия циркыннан килгән Зәбирә ролен башкарам. Минем акцент белән сөйләшәм. Һәм бу бик кызык роль минемчә. Зебра, Зәбирә дип кушалар. Яшьләргә аеруча җиңел биреләдер инде ул, әйеме шундый балалар белән эшләү. Ну кызык, кызык. Әйтәм бит инде, әкият чыгару ул үзенә бер ничектер менә аны җиңел чыгарасың. Ул җиңеллек белән бара шундый, атмосферада театрда шундый теге әкияти кебегрәк дип әйтимме соң инде. Алар тамашачылар да бит әле, алар шундый самими. Менә балаларга уйный башлагач, ул инде бөтенләй башка булачак. Без инде аны ул бәлкем интерактивны да булып китәчәк ул. Чөнки балалар бит алар аралашалар, алар бит мондый тамашачы кебек кенә түгел, алар катнашып утыралар. Алар үз сүзләрен барыбер әйтәләр. Безгә дә инде алар белән сөйләшергә туры киләчәк. Киләчәгеңне ничек күрәсең син бу театрда? Хәзер инде училищены бетереп, соңгы елым бетергәч, Алла бирса, төкле аягым белән Тинчурин театрында үз эшемне дәвам итәргә җыенам. Алар сине көтәләр инде шулай. Соңча эшли башлар дип әйтәм. Гөлназ, премьера ничәсендә булачак? Безнең премьера 29-30 октябрьдә булачак. Һәм балалар менә каникуллар башлана бит мәктәпләрдә. 5 ноябрь көнне дә балаларыбызны, яшь тамашачыбызны көтеп калабыз.